Эфирда Татарстанның күн хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге чыгарылыштың төп темалары. Яңа уку елына зур үзгәреш кичерә. Мәктәпнең тарихи бинасы заманча яңа корпуска ия булды. Тере фотолар һәм батырлык турында тормышчан тарихлар, иң башларына хәрби мундир салган хатын-кызлар, әлбәттә үзенчәлекле фото күргәзмә ачылды. 21 гасыр авыруы ВИЧ юктыру узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан, авыручылар арасында балалар да бар. Леногорскида ВИЧ диагнозы куелган бер бала ачыкланды. Әлбәттә, хәзер машиналарның тузган шиннарын эшкәртүгә бушлай тапшырырга була. Алар куркыныч калдыклар төркеменә карый һәм элек аларны махсус кабул итү пунктларында гына утилләштерергә мөмкин иде. Бу исәм шактый кыйммәткә дә төште. Бу Шаллы ягыннан шәһәргә керү урынындагы ачык бункер мәйданчыгы. Тузган шиннарын бирегә һәркем китерә ала. Әлеге ират элек кагыйдәләрне бузучы саналыр иде, хәзер исә киресенчә аны үрнәк итеп куярга була. Шиннар куркыныч калдыклар төркеменә карый һәм аларны моңа кадәр бер тәгәрмәч өчен 300 сум түләп утилләштерделәр. Әмма яңа проект ярдәмендә аларны бушлай тапшырып була. Моннан тыш мәйданчыкта йорт янындагы контейнерларга ташларга ярамаган каты көнкүреш һәм төзелеш калдыклары, зур габаритлы шүпшар калдырырга мөмкин. Күптән түгел шәһәрдә барлык бункер мәйданчыкларын бетерү мәсьәләсе каралса, бүген аларга икенче тормыш бирергә карар иттеләр. Мәйданчыкка беренче шиннар чыгарылды, барлыгы 10 кубометр тирәсе тәгәрмәч җыелган. Әлмәттең беренче мәктәбе яңа корылмалыгына түгел, яңа статуста алды. Хәзер биредә капиталь ремонт эшләре төгәлләнүгә таба бара. Особенные масштабные работы проводятся в школе номер 1. Работы проводятся за счет компании «Татнефть». И образовательное учреждение станет огромным инновационным комплексом. Буквально на днях оно изменило свой статус. Теперь это государственное образовательное учреждение. Биредә төзелгән 4 катлы корпус учреждениенең тарихи бинасына тоташа. Һәр катта җылытылган коридор аша үтәргә була. Өлкән һәм кече сыйныф блокларына аерым керү урыннары булдырылган. Шәһәрдә 1 сентябрьгә 2 белем бирү учреждениесе, 1 мәктәп һәм Риза Фәхретдин исемендәге 1 гимназия яңартыла. Иң башларына хәрби мундир салган кызлар, 24 хатын-кыз геройларның хатыннары проектында катнаша. Күргәзмә Нур үзәгендә ачылды. Фотоларда Россия хәрбиләренең хатыннары гына түгел, әниләре дә сурәтләнгән. Аларның һәрберсе фотосессияга батырлык ордены, хат, яраткан кешесенең фотосын яки аның турында истәлек алып килгән. Проект һәм анда катнашучылар аларның тарихлары, хис кичерешләре турында алдагы материалда. Мы сразу с детьми написали, он пока был в Казани, и когда мы поехали на встречу, я ему это письмо положила втихаря. Ачык төстәге күлмәк, җитди караш һәм кадерле хат әлеге образны хәрби кием тулыландыра. Бу гади фотосессия генә түгел. Геройларның хатыннары проектында 24 хатын-кыз катнаша. Хәрби операциядагы солдатларның хатыннары һәм әниләре. Анастасия шуларның берсе. Фотодагы хатны ул бәхет хаты дип атый. Бу аның иренә исән-сау өенә кайтырга ярдәм итәчәк. Гыйнварда ул яралана, берничә ай госпитальдә дәвалана. Һәр фотодагы ханым гүзәл, нәзакәтле, шул ук вакытта көчле дә. Алар үзләренә мондый язмыш сайламаган, әмма ирләре һәм уллары кебек намус һәм батырлык белән ышанычлы тыл ролен үтиләр. Кемдер яраткан ирнең фотосы, икенчеләр аның батырлык ордены белән. Геройларның хатыннары проекты Самарада булдырыла, үз эшен әлмәттә башлый. Фотографлар һәм визажистлар проектта бушлай катнаша. Нур үзәгендә геройларның хатыннары күргәзмәсен 24 августка кадәр 12-дән кичке 6-га кадәр күрергә мөмкин. Ачылышта район башлыгы да катнашты. В наше время уже фотографии же никого особо не удивишь, да? Но вот когда она качественно сделана, когда так представлена, и там действительно глубина эмоций, чувств, она прям совсем по-другому воспринимается. Якты фондагы эшләр арасында 4-се шундый игътибарны җәлеп итәм. Аларның 3-сендә ирләрнең гомерләре өзелгән кызлар, 4-сендә һәлак булган сугышчының әнисе. 2 героиня Динар Кадыровның туганнары. Ул 22 елның октябрендә чакырыла. Гаиләсе исән-сау кайтуын теләп озатып кала. Әмма Динар батырларча һәлак була. Хатыны өчен әлеге фотопроект аның батырлыгы турында җәмәгатьчелеккә җиткерү мөмкинлеге. Динар Кадыровның улы калган һәм тиздән кызы дөньяга киләчәк. Быелның 7 айында Леногорск һәм якын тирә районнарда ВИЧ инфекция йоктыруның 30 яңа очрагы ачыкланган. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк.
Урташа республика күрсәткече 2,8 тапкырга арткан. Куркыныч авыруны ничек ачыкларга һәм аңардан ничек сакланырга бу хакта белгечләр җиткерде. Бүген Леногорск районында 509 ВИЧ-инфекциялы кеше исәптә тора. Авыручы иратлар саны арткан. 40 яшьтән өлкәнрәк яшь категориясе куркыныч төркемгә керә. 80% jinsi юл белән авыру юктырган. ВИЧ-инфекция йөртүчләрнең күпчелеге вахта экспедиция ысулы белән эшләүче предприятие хезмәткәрләре. Леногорскида быел ВИЧ диагнозы куелган бер бала ачыкланган. Инфекция аңа ана карнында ук йоккан. Кан аша авыру йөртүчеләр дә бар. Бигрәк тә наркотик кулланучылар арасында ул еш очрый. Үлүчеләр саны кимегән. 23 елда бер кешенең гомере өзелгән. Авыруның үсешен булдырмау һәм дәвалауны вакытында башлау өчен инфекцияны иртәрәк ачыклау мөһим. Табиблар әлеге авыру белән яшәргә мөмкин булуын әйтә. ВИЧ-ка анализны Леногорск поликлиникасында тапшырырга була. Инфекцияның булу-булмауына тестны социаль хезмәткәр дә бушлай һәм аноним рәвештә үткәрә. Аны Түбән Мактамада урнашкан Әлмәт СПИД үзәгендә дә узарга мөмкин. Консультациялар өчен телефонны сез экраннарда күрәсез. Җәйге яллар ахырына якынлаша, тиздән укучылар укырга барачак. Мәктәпкә юлның куркынычсыз булуы исә өлкәннәргә бәйлем. Нәкъ менә уку елының беренче көннәрендә балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләре күп теркәлә. Быелның 7 аенда 20 фаҗига теркәлгән. Бер бала үлгән, 21 төрле җәрәхәтләр алган. Автоинспекторлар машина йөртүчеләргә һәм җәяүләргә юл кагыйдәләрен кабат искә төшерә. Первым делом мы купили переноску, кресло. Конечно, он будет в кресле у нас. Мы за это, за безопасность. И сами всегда пристегиваемся. Ангелина Кадырованың баласына мәктәпкә барырга әле иртә, әмма аны да куркынычсызлыкка кечкенәдән үгәрәтәләр. Шул ук вакытта үзләре дә юлда намуслы булырга кирәклекне искә төшерә. 23 елның 7 аенда Әлмәт районы юлларында балалар катнашында 20 юл транспорт һәлакәте булган. Өлкәннәрнең кагыйдәләрне сакламау нәтиҗәсендә бер баланың гомере өзелгән, 21 бала төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алган. Машина йөртүчеләргә һәр вакыттагыча хәзер икеләтә игътибарлы булырга кирәк. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юлда үрнәк машина йөртүче булырга ярдәм итәчәк. 21 августтан 10 сентябрьгә кадәр республикада игътибар балалар профилактик чарасы үткәрелә. Балаларның, яшүсмерләрнең һәм машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәвенә контроль арта. Бигрәк тә балалар күпләп йөргән урыннарда тизлек режимын саклау һәм баланы машинада йөртү кагыйдәләре тикшереләчәк. Как положено, как уж детские кресла должны быть, пристегнуты должны быть. Всегда, правила без исключений. Абсолютно, потому что если не пристегнуты, просто на руках вы не удержите их. Кагыйдәләр бозу өчен түгел, ә үтәү өчен балалар һәм аларның ата-аналары өчен яңа уку елы имин булсын иде. Җәйнең санаулы көннәре калып бара, әмма бакчачылар өчен бу мул уңыш чоры. Зәйнең Мирный бистәсендә яшәүче Мария Гарәпшина бакчасындагы яшелчәләр төрлелеген, мул уңышын без дә күреп кайттык. Адилә Бурханова дәвам итә. Күпләргә таныш хәвәскәр бакчачы Мария Гарәпшина үзенең бакчасында ел уңышын барлый. Бакчачылык, орлык чәчү эше аның өчен гыйнвар аенда ук башлана. 3 теплицасын тутырып, яшелчә, чәчәк, тәмләткечләр үстерә ул. Кыяр, помидор бурычны гына түгел, гади булмаган кәбесте сортларында очратырга була аның бакчасында. Капуста называется пакчой. Она очень необычная, китайская такая капусточка. Есть можно все, как стволик, так и сами листочки. Мария Гарәпшинаның кыярлары түтәлдә генә түгел, махсус савытларда да үсә. Кавын үсентесе дә шундый шартларда мул уңыш биреп утыра. Күп урын алмасын өчен җиләкләрне дә савытларга утыртам дип бакчачы. В бочке мы выращиваем и клубнику в этом году. Посадили ремонтантные сорта, вот в такие вот прорези сделал муж. Также он нетканный материал туда поместил. При поливе мы поливаем вот сюда в трубу. Сюда вода поливается и вода расходится по клубнике. Теплицадагы үсентеләр төрлелегеннән күзләр камаша, зәвыклы чәчәкләрдән алып төрле тәмләткечләргә кадәр бар. Апрельдә беренче кыяры өлгерсә, июнь ахырында ук бакчачы брокколи, пекин кәбестәләре, помидор уңышын җыя. Октябрь аенда ашау өчен хәзер кыяр үсентеләрен аера. Вот эта рассада выращенная 2 недели назад. Сейчас я ее посажу. Огурцу нужно где-то 45-50 дней до плодоношения, так что в октябре месяце мы будем кушать. Яшелчә, җиләк, җимешне үстереп кенә калмыйча, озын кыш өчен әзерләү мәшәкате дә бар. Мария ханым хәзер исә яшелчәләр тозлау белән мәшгуль. Август айында бик күп эш бар безнең еще. Без хәзер яшелчәләр җыябыз, закаткалар ясыйбыз. Бик күп
кыярлар, помидорлар тузлыйбыз. Мария Гарәпшинадан башка бакчачылар да киңәш сорый. Социаль челтәрдә махсус бите дә бар. Белемнәре башкаларга яхшы уңыш алырга ярдәм итсә, сөенә генә ул. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.